Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 17 июнь дүшәмбе. Студияда сезне мин Эльза Ахмәтҗанова сәламлим. Атна дәвамына җитәрлек күңел күтәренкелеге һәр көнегез файдага усын дигән теләктә калам. Тапшыруыбызның иҗат төркемендә бик теләп кушыла. Тормышыбызда булган һәр вакыйга, булсын ул шәхси яки илебез күләмендәгеме, барысы да диярлек иҗади шәхесләрдә кайтаваз таба. Шагыйрь язучылар кул астыннан әдәби әсәрләр чыга, композиторлар аларны көйгә сала. Киң катлам тамашачыга исә җиткерү җаваплылыгы артист башкаручы җилкәсенә төшә. Тамашачы белән җырчы арасында булган элемтән эшкәлекләре турында без Илшат Вәлиев белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Сакла сөюне, таплама берү, олы хисләрне Илшат, хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көн Эльза, хәерле көн газиз милләттәшләр. Сезнең янда кунакта булуыма бик шатмын. Без дә бик шатбыз сезне бүген үзебезнең студияда кунак булып күргәнгә. Һәм инде сүзне шуннан башлыйк әле. Сез Башкортстан якларында туып үскән, бу инде барыбызга да мәгълүм, һәм шулай ук барыбызга да мәгълүм, бирдә туган һәрбер кешене дә җырчы дип атасак та була торганыр инде. Һәм менә сезнең дә хыялыгыз бала чактан ук җырчы булган икән. Чыннан да мин Башкортстанда туып үскән шушы балачак мизгелләремне әле дә хәтерлим. Һәрвакыт җырга, моңга омтылдым, чөнки шундый музыкалрак гаиләдә үстем инде. Минем әни клуб мөдире булып эшлидер, һәрвакыт үзешчән сәнгать мероприятиеларында катнашадыр. Мин инде балачактан шулар әни теләр артыннан ияреп йөреп, шул җыр моңга гашыйк булдым. Һәм әлбәттә ул совет чорында безгә баш каладан, Уфадан килә торганнар иде, зур артистлар, авылларда концертлар куялар иде. Шул ук Фәрит Бикбулатовлар, Фидан Гафаровлар, спектакльләр килеп куялар иде. Галия Бану спектакльләрен карап, шунда җырлаган җырларга мин ничектер моңланып, сокланып, гашыйк булганмын шушы сәнгатькә һәм инде җырчы юлын сайлаганмын. Әйе. Шунысы кызыклы, сез бит әле менә җырчы белән җырлаучыларны да аерасыз икән. Ничек менә бу? Бу инде шундый бик төшенчә, хәзер бүгенге көндә бик киң, ул фикерләр гел яңгырап тора, үзгәреп тора. Мин гомумән уйлыйм, бүгенге көндә сәхнәгә чыгып иҗат иткән һәрбер кешегә мин ихтирам белән карыйм. Ул нинди чын җырчы булса да, гади җырлаучы гына булса да, алар иң мөһиме үзенең урыннарын сәхнәдә табалар һәм тамашачы йөрәген яулап алалар. Чөнки бүгенге көндә безнең иҗатка киңлек бик зур. Рәхәтләнеп иҗат итәсең, ниндидер кысалар юк. Һәрбер кешенең мөмкинчелеге бар, үзенең эчке халатын күрсәтергә, төрлечә иттереп аны халыкка тапшырырга. Шуңа күрә җырчы булса да, җырлаучы гына булса да, мин аларның барысын да ихтирам итәм. Ә менә тамашачы белән бәйләнеш ныклы булсын өчен уста җырчы булуына җитә микән? Әлбәттә, бүгенге көндә шуны дәвам итеп, шул уемны дәвам итеп әйтәм, җырчы булуына җитми. Бүгенге көндә халыкның күзе камашырлык информация күп, җырчылар күп, җырлаучылар күп, биючеләр күп, алар бөтен әйбер интернет аша килә, шундый зур шаукым булып килә информация. Әгәр дә үзеңне халык алдында танытасың килә икән, ныграк ялтырарга, ныграк кычкырырга, ныграк күренергә кирәк була. Шуңа күрә бик тынак булсаң, әгәр дә җырымның, тавышымның көче белән генә күңелен яулыйм дисәң, халыкның әлбәттә ничектер читтә калуың да ихтимал. Сез тыйнак артистларга керәсез бугай? Ничек дип уйлыйм инде. Кайсыдыр яктан тыйнакмындыр, кайбер чакта мин киресенчә бераз батыррак та кеше дип саныйм үземне. Аны инде халык үзе читтән күреп дөресрәк әйтәдер, белмим. Менә монысы да кызык бит әле. Нәрсә өчен инде мин артист булырга җыенганмын дигән шундый бер сорау бирәсез бер әңгәмәдә үзегезгә, һәм менә шуңа да җавап ишетәсебез килә. Нәрсә соң алай булгач, популярлыкка да омтылмыймын дисез, име? Шул ук вакытта ничектер менә әйткәнемчә инде тыйнак артист булып та каласыз. Шул ук вакытта артист һөнәрендә, җырчы һөнәрендә сайлагансыз. Нәрсә өчен соң инде?
аны төгәл генә җавап биреп булмыйдыр. Без бит теге еллар үткән сайын, ниндидер тормыш тәҗрибәсе туплаган сайын, һәрвакыт бөтен әйберне беләм, мин үземне дә яхшы беләм, бөтен нәрсәне беләм дип уйлыйбыз. Һәм еллар узган сайын шушы беләм дигән әйбер кими башлый. Еллар үткән сайын мин берни дә белмим икән дип инана башлыйсың. Шуңа күрә ул мизгелләр була торган иде. Сәхнә артында концерт башланыр алдыннан ничектер уйланып утырасың. Нәрсәгә сайладым икән инде мин бу эшне гади кешечә генә нормаль рәвештә эшкә барып кичтән кайтып кына йөри торган шундый эш сайласам ни була иде инде дип шулай уйланып утырган мизгелләр баладыр. Аннары инде сәхнәгә чыккач, кешенең алкышларын ишеткәч, беренче җырыңны җырлагач, юк, мин үземнең бурында дип яңадан кире кайтасың үз уеңа. Менә шулай. Эшмәкәрлек белән дә сез шөгыльләнәсез, минем белүемчә. Эшмәкәрлек дигәннән мин инде төп үземнең ниндидер бизнесым юк, тик минем хәләл җифтемнең, хатынымның үзенең бизнесы бар. Мин аңа әлбәттә бик ярдәм итәргә тырышам. Бүгенге көндә бит инде бик модны дип әйтим, хатын-кызлар матурлыкка омтыла, төрле җиһазлар аның өчен күп акчалар сарыф итәләр, матур буласылары килә. Шуңа күрә минем үземнең тормыш иптәшенең бер салоны бар. Хәзер менә икенчесен ачырга йөри. Мин әлбәттә шушы аның бизнесында ярдәм итәм. Икәүләп шушы эшне алып барабыз. Эстрадага әйләнеп кайтыйк әле. Менә татар эстрадасында нәрсәдер менә үзгәртергә мөмкинчелек бирсәләр, эшне нәрсәдән башлар идегез? Чөнки сез битараф кеше түгел, менә минем сезнең белән әңгәмәләрне укыганым бар, сез борчыласыз. Безнең эстрадабыз, безнең сәнгать өчен. Гомумән мин нәрсәндер үзгәртергә дип әйтү бүгенге көндә дөрес түгелдер. Алдан әйтүемчә, кысалар юк, рәхәтләнеп иҗат итәргә була. Тик шулай да минем иң курыккан әйбер халыкның күңеленнән миллилек мәхәббәт сүнә. Менә әгәр дә чит ил башка милләт җырчыларын карасаң, алар нинди телдә дә җырласалар да, инглизчәме, французчамы, кайсы телдә җырласалар да, алар үзләренең халкының колоритын һәрвакыт саклап калырга тырышалар. Хәтта алар үзләренең акцентларыннан да оялмыйлар. Алар инглизчә җырлыйлар, үзләренең телләренең акцентын кушып. Ул матур яңгыраш ала ничектер. Ә без инде татар милләте ничектер үзебезнең телебездән алган шикеллерәк иттереп барлык иҗатыбызны тегеләргә ошатырга тырышабыз да үзебезнекен ничектер каплап калдырабыз шикелле. Шуңа күрә рәхәтләнеп җырласыннар яшьләребез, әлбәттә башка ритмнарга да чит ил шаукымында кертсеннәр, тик шулай да үзебезнең колорит, үзебезнең миллилек шунда кертелгән булсын иде әзрәк. Иң мөһиме шул минемчә. Ә менә яшьләр, яшь башкаручылар турында әйтмәкче булам, соңгы вакытта бигрәк тә яраталар менә ретро җырларны яңача башкарырга, яңача ничектер тамашачыга җиткергә. Менә моңа карашыгыз. Әлбәттә ретро җырларда анда мәгънә дә бар, музыка да бар. Менә ничек уйлыйсыз? Бу борчылдыра торган әйбер, чөнки нәрсә дип әйтим. Менә элекке җырлар, алар безнең күңелдә, безнең әти-әниләрнең, бабаларыбызның күңелендә бүгенге көндә бит профессиональ композиторлар гына түгел, барысы да җыр яза. Рәхәтләнеп язсыннар ретро стильдә яңа җырлар. Һәм шуларны аның өчен бит әле дә осталык кирәк. Аны әлбәттә яза алмасалар, бәлки алар үзләренең урынын ала алмас. Ул бит эксперимент. Ә үзегез репертуар туплаганда кемнәргә күбрәк мөрәҗәгать итәсез? Бүгенге көн композиторларгамы яисә инде элекке язылган җырларны башкарырга яратасызмы? Күбрәк мин үзем язарга тырышам җырларны. Ничектер бүгенге көндә әйтәм бит, профессиональ композиторларның җырлары алар барыбер ничектер элекке юнәлештә калды. Алар яисә нык ретро булып чыга. Заманча җырларны күбрәк хәвәскәр композиторлар яза. Хәвәскәр композиторлар белән әлбәттә аларныкын да алам кайберләрен бик теге күңелгә менә урысча әйтмешли зацепило диләр бит, бик эләктереп алса күңелне, аларныкын алам. Тик мин уйлавымча үземнең дә сәләтем бар шикелле, мин җырны үзем эшләргә яратам, башыннан азагына хәтле. Җыр бит ул язылмый, ул туа. Менә ниндидер халәткә керәсең дә, күзеңә яшь киләме, нәрсәдер өчен бик каты борчылгач, менә шалт итә дә килеп төшә, сүзләре дә көйдә. Менә шундый җыр килсә, менә бу чын җыр дип әйтәм мин. Күңел турында җыр язган идем. Күңел бит ул кешенең иң тотып карап булмый торган, күз белән күзләп алып булмый торган ниндидер шундый әйбере, тик ул бар. Күңел ул күп катламлы. Теге Җавит Шакиров әйтә бит, многослойный чизбургер кебек. Аның каты ягы да бар, йомшак җире дә бар, бөтенләй тоемламый торган җире дә бар. Ул әле генә
дәртле, әле генә күңелле, әле генә моңсулана, күңел иң үзгәрә торган әйбер. Иҗат кешесенең бигрәк тә. Шуңа күрә менә күңел бер карасаң җәйге җил син, бер карасаң җил давыл дип шундый нидер шигырь килеп төште дә, шунда ук урында ук көй дә язылды. Менә ул җырымны мин бик яратып башкарам. Аны үзең җырлаганда кастәннәре китә икән, димәк, бу җыр чыннан да каяндыр килеп төшкән, күңелгә кергән дип уйлыйм. Бер җыргызда мондый юллар бар, бәхет мизгелләре. Бәхет мизгелләре ул менә сезнең өчен нәрсә? Бәхет мизгелләре ул бик еш без күрә белми торган әйбер. Әле күптән түгел генә үзем менә минем гадәтем бар, иртән чыгып урманда йөри торган, китеп барам һәм уйлыйм, менә бер 4-5 ел элек шушы ук урыннан китеп барадыр идем, һәм мин анда бер 4-5 елга яшәрәк идем һәм бер 10 килограммга ябыграк идем һәм мин анда үземне бүгенгә караганда ничектер рәхәтрәк хис итәдер шикелле. Мин әйтәм, менә шул вакытта булган бит ул бәхетле мизгел, нишләп мин аны сизми калганмын дигән шундый уй башыма килеп китте. Ул ничектер күңелне тутырып алды. Һәм инде бүгенге көндә мин тырышам уйларга, бәхетле мизгел ул менә әле бүген шушы мизгелдә. Менә сезнең янга мин бүген килгәнмен икән, бу үзе инде бер зур бәхет. Чыннан да. Сез бит әле туган җанлы кешедә, Илшат, карт әти, карт әби, дөрес әйтәмме, тәрбиясендә үскәнсез, аларны ничектер менә якын күреп, әти-әнигезне бүгенге көндә сез аларны бергә Татарстанга китереп, бергә шулай яшәп ятасыз бугай. Аллага шөкер, минем инде бүгенге көндә Башкортстанда, туган авылымда, Иске Турай авылында яшәүче карт әтием кызганычка каршы арабыздан китеп барды, олы яшькә җитеп. Әби инде ул хәзер күбрәк балаларында, шәһәрдә, авылда безнең йортыбыз кызганычка каршы буш тора, сагындырып, тик әле күңелдә һаман анда тормыш гөрлидер кебек, кайтып кирсәм барысы да шундадыр кебек. Менә әле җәйләр җитте, хәзер тиздән кайтып килербез, бәлки җыелып, анда тагын төп йортның ничектер учагын тагы бер кабызып алырбыз дип җыелышып инде туганнар белән. Әби бабай тәрбиясендә үстем дип әйтмәс идем, күбрәк алар янында булдым. Чөнки минем әти белән әни бик яшь өйләнешеп мине бик яшь тапканнар. Аларның тормышларга аякларына басып килгән чакта мин инде үсеп җиткәнмен. Шуңа күрә күбрәк әби бабай янында буталып йөргәнмен инде. Әниләр, әтиләр укыганнар, эшләгәннәр, шулай юл өстендә булганнар дип әйтим. Шуңа күрә минем ниндидер шундый әби белән бабай янында үскәнмен шикелле булып истә калган. Алар бик якты, ак кешеләр иде. Әни ягыннан инде икесе дә юк, әти ягыннан менә әбикәй генә калды. Озын гомер телим аңа. Шул бары тик җылы хисләр белән искә алам инде туган якларны. Әти-әниләр монда, Аллага шөкер, аның турында да әйтеп китим. Алар мин студент чакта, Уфа сәнгать училищесында укыган чакта, миңа анда ялгышмасам 18-19 яшь. Алар Советлар Союзы таралган мизгелдә инде эш эзләп, ничектер шулай яшьли киттеләр, чыгып Себер якларына, Сургут шәһәренә һәм шунда яшәделәр алар 25 ел. Мин инде каникулларга гына аларга кунакка барып йөридем, елына бер генә күрешеп яшәдек без гомер буе. Аллага шөкер, менә соңгы 3 ел элек алар пенсияга чыгып кайттылар. Бик күп ел аларны мин инандырдым, монда кайтырга кирәк дип, чөнки алар туган якка, Башкортстанга, төп йортка кайтабыз дип хыялландылар, чөнки Себергә китер алдыннан анда алар үзләре йорт бетергәннәр иде. Ул йорт шулай ук буш тора, бабайларның өйләре белән бер рәттән менә 2 йорт буш тора. Аның сатасы булыр инде дип хәзер уйлап йөрүбез. Алар Аллага шөкер күчеп кайттылар монда безнең янга, Казан артында гына, Питрәч районына. Казаннан чыгу белән без атнасына 2-3 тапкыр күрешәбез, кунакка йөршәбез. Мунчалар кирип, яхшы гына матур гына иттереп тормыш шул ягы белән дә бик матур бит инде, чыннан да иң кирәкле әйберләр менә бу тормышта менә шушы туганлык, әти-әнинең кадер-хөрмәте, әби-бабаларыбызны онытмау, шулай балаларны үстерү. Менә балалар турында да әйтеп китсегез инде, гаиләгез белән дә таныштырып. Балалар, минем инде 2 бала, Малик белән Камалия кызым, аларның берсенә 18, берсенә 17 яшь. Менә быел инде хәзер 2нче ел, алар безне ташлап дип әйтмим, аерылып чыгып киттеләр. Студентлар хәзер икесе дә укыйлар техникум связи дип әйтәбез бит инде, информацион технологиялар, шул программирование, шул бик модный әйбергә шул укымга кирип киттеләр. Икесе дә бик яратып укыйлар, укулары авыр.
теге ял итәргә вакытлары юк. Хәтта ял көннәрендә дә улым кызым кайтасыңмы дисәм, вакыт юк, әзерләнәсе бар. Менә шулайрак әле бик сирәк күрешәбез. Ну, Казанга барып яннарына килеп баргалап киләбез инде. Менә шундый хәлләр. Хәзер хатын белән тагын икәү генә өйдә. Алай булгач, сез театрга күп йөри торгансыздыр инде хатын белән бергә генә булгач, чөнки сез театр сәнгатендә бик үз итәсез икән. Нәрсә дип әйтәләр әле, сапожник без сапог диләр. Шулаймы? Мин театрны, гомумән концертларны иң яраткан әйберем булса да, никтер шунда вакыт табып еш йөрергә, кызганычка каршы вакытым юк. Әйтәм бит, гел аяк өсте йөрергә кирәк. Үземә күпме сүз бирдем. Менә бер спектакльдә калдырмаячакмын, Камал театрына йөриячәкмен дип. Һаман шуны тормышка ашырып булмый әле. Бик сирәк булам театрда кызганычка каршы. Бу минем минус минем өчен. Ага. Аны плюска әйләндерү өчен дә сәшәргә кирәк инде булай булгач. Бары тик ничектер инде планлаштырырга кирәк, план төзеп яшәргә кирәк. Минем иң зур проблема, мин план төзи белмим алдан. Чөнки нигәдер иҗат кешесе. Иҗат кешесе план белән яшимер инде ул иншалла. план төзесәң, минем килеп чыкмый ул. Барысы да таркала ничектер. Шуңа күрә ничектер агымга кушылып барсаң, юнәлешең генә бераз төзәтеп шулай җайларак шикелле миңа. Тагын беләсез, нәрсә сорамакчы булам сездән, менә телгә карата сезнең мөнәсәбәтегездә борчый бу мәсьәлә сезне, бер шушы әңгәмәдә укыган идем, милләт күпме туган яктан ераграк булган саен үзенең милләткә күбрәк тартыла дигән шундый бер мәгънә, һәм сез инде гастрольләр белән шулай күп кенә йөргәнсез, моны үзегез дә сизгәнсез. Шит төбәккә барган саен татар кешесе үзенең татар икәнен ныграк исенә аладыр күрәсең. Шуңа күрә алар ничектер бердәмрәк, һәрбер татар әйберен алар бик кыйммәт күрәләр, алар аны алдан күтәреп йөриләр. Менә без татарлар, безнең бу милли әйберебез дип, аның өчен кичкенә әйбергә дә сокланалар, куаналар. Мин инде тел өчен әлбәттә шулай ук борчылучы кеше, чөнки менә бүгенге көндә минем улымда, кызымда татарча сөйләшмиләр дип әйтмәс идем. Тик яхшырак сөйләшсәләр яхшырак булыр иде. Менә шундый бүгенге көндә сүз йөри, татар телен гаиләдә өйрәнергә кирәк дигән сүз. Мин уйлавымча, шәхсән минем, бәлки мине кемдер тиргәр, бу иң русча әйтмешле предательский сүз. Чөнки аның фәнни яктан доказанный әйбере бар. Тел саклансын өчен 3 әйбер кирәк. Әйләнә-тирә мөхит, мәктәп һәм гаилә. Бүгенге көндә мәктәптә калмады, әйләнә-тирә мөхиттә әз, гаиләдә генә калды. Димәк, тел әлбәттә әкрен генә сүнүгә таба бара дигән сүз. Бу факт, моңардан бер кайда китеп булмый. Без яшибез бары тик милләтебезне, телебезне үзебез яратканга, ничектер татар гомумән ул каны белән, тарихы белән бетереп булмый торган халык булганга гына без әле һаман татарча сөйләшәбез. Һәм әлбәттә инде җырчыларыбыз, сәнгать әһелләребез, актерларыбыз, менә сез татар телевидениесе татарча пропаганда алып барганга гына әле безнең телебез алай ук сүнеп бетмәде. Чөнки элек уйлыйдым, авылда татар теле барыбер бетми дип, тик шундый әйбергә тап булдым, авылларга кайтасың, инде авылда да балалар бер-берсе белән русча сөйләшеп йөриләр. Бу инде мин уйлавымча, монда каланча сугырга кирәк, бу әйбәт әйбер түгел минемчә. Һәрбер кешедән үзебездән тора шулай бит. Менә без моңа игътибар белән карасак, мондый мәсьәләгә телебезне саклап калыйк дип шулай янып яшәсәк, һичшиксез телебез дә яшәр, мәдәниятебез дә яшәр, җырчыларыбыз да булыр. Шуңа күрә өмет тә калыйк әле шулай бит. Яхшы өметләнәбез әлбәттә. Келіп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Төпле фикерләрегез өчен, иҗатыгыз өчен бар тик уңышларына телибез. Һәм студия сезнең өчен һәр вакытта да ачык, Илшат. Бик зур рәхмәт Эльза, сезгә дә эшләрегездә уңышлар телим. Һәр вакытта да телевизор караучылар сезнең тапшыруларыгызны сакланып, рәхәтләнеп, үзебезчә татарча әйтеп карасын. Бик зур рәхмәт матур теләкләрегез өчен. Матур көннәрегезгә. Рәхмәт. Бүгенгә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.